Бер сөйләшә башласа, хатын кызына тиз генә бүләм димә. Очрашырга кайчан гына сүз куешканнар да, кай арада күрешкәннәр. Уңганда инде үзләре, эшен дә эшлиләр, гаиләләрен дә карыйлар, дусларга да вакыт кала. Воронеж өлкәсендә Шишкиннар гаиләсе бар икән. Илсия, беләсеңме, аларның 20 балалары бар ди. 21-сендә алып кайтырга уйлаганнар. Тик кече кызлары Надя бик тә коры командалар бирергә ярата икән. Бу кызның тәртибенә шанып булмас дип, бәби алып кайту теләгеннән кире кайтканнар. Менә шундый хәлләр. Төпчекләр шулайрак була инде, Гөлия. Менә без синең белән, син дә, мин дә 5 балалы гаиләдә үстек. Ә хәзер бит 3 балаң булса да, күп балалы гаилә исеменә керәсең. Әле хәтта җирендә бирәләр хәзер. Кышка аклыкка күмелеп чаңгыда шул үзе бер рәхәт. Әнә, кичкенә кыз да сөенеченнән нишләргә белми. Ана өчен балаларының шат авазын ишетү бәхет түгелмени? Насретдиновлар гаиләсе һәр көннән менә шулай ям табып яши. Әйдә апасын киендерик әле. Киемнәрен киеп биеп карасын әле минем кызым тагын. Бәйрәмнәргә әзерләнергә кирәк. Әни, мин аны беләм инде, но бер җирен капшап алам. Кызым, каушамыйбыз, өйрәнәбез хәзер каты итеп, яхшы итеп. Безнең 5 бармак бию башкортларныкы кебек булмый, татарларныкы була, татарча. Татар кызлары 5 бармак пешерә. Лейсән һәм Фаяз Насретдиновларның 3 балалары бар. Уртанчы кыз Алия биергә, җырларга ярата, 2нче гимназиянең 4нче сыйныфында укый. Олы уллары Алмаз 8нче сыйныфта. Шул гимназиядә 4-5 билгеләренә генә укый. Җиңел атлетика белән шөгыльләнә. Кече кыз Азалига яшь ярым, апасы кебек биюче булмакчы. Йорт хуҗасы зур йөк машинасы белән ерак юлда икән. Лейсән, иреңне ерак юлларга йөри дигән идең, әйеме? Мәскәүдә бит минем яшәүче якын туганнарым бар. Шуларның балаларының туган көне иде. Ирең аркылы шушы бүләкне җибәрим әле, ярыймы? Тапшырсың әле. Тапшырам, конечно. Алайда килгәнсең әле, Илсия. Бүген бит минем балайның туган көне. Әйдәле, эш пешмаклар пешердем. Үтигәл әйдәле, эш пешмаклар пешердем. Хуҗабикә Лейсән идарә итү компаниясендә эшли. Бүгенге көндә декрет ялында икән. Бик тә уңган, кулыннан килмәгән эше юк. Ясалма чәчәкләрдән соклангыч картиналар иҗат итә. Аш-суга да өлгер, уңган Хуҗабикәнең табыны тулы ризык, тәм-том. Әтисе Алла бирсә кайтып җитәр. Исән имен йөрсен юлларда. Күркәмсез бик матур гаилә. Әле тагын алып кайтырга җыенмыйсызмы соң 4нчесен? Хатын-кыз бәхете балада. Киләчәктә беләбе алып та кайтырбыз. Бүгенге көндә шаулап, гөрләп, шушы 3 бала белән тулы гаилә булып, рәхәтләнеп яшибез әле без. Әйдә кил әле кызым. Ой, җимешем минем бәбием бит ул. Әйдә кил әле, ай тукта, пешә күрмәсен кызым, әме. Бала булу бит ул үзе бер олы бәхет. Безгә әле Аллага шөкер, менә шушы бәләкәй кызыбыз тугаш. Безгә әле җиргә бирделәр. Әле Алла бирсә безнең планнарыбыз бик зурдан. Әле йортлар төзеп керәсебез бар. Язга Алла бирсә эшләр башларбыз дип торабыз. Менә Илсия, менә шушы җирләрдә инде безнең бүленгән җирләребез. Алла бирсә, Алла теләсә, шушы җирләрдә өйләр салып керергә инде менә шушы балалар белән. Бергә семьябыз белән. Менә Чаллы шәһәренең күп балалы гаиләләренә барысына да шушыннан җирләр бирелде. Алла бирсә, монда гөрләп торган йортлар калкып чыгачак киләчәктә. Гөлия, мине балет карарга кайчан алып барасың инде? Күптән вәгъдә иткән идең. Бер дә вакыт таба алмыйсың әле минем өчен. Вәгъдә биргәч, Илсия, алып барырмын әлбәттә балетка да. Миңа, беләсеңме, классик җырлар бик тә якын. Мин романс башкаручыларны яратам. Гөлия ерактан излисе юк. Үзебезнең Чаллы егете Айрат Имашев шундыйлардан. Бик матур җырлый. Исәнмесез? Айрат Имашевка билетларыгыз калдымы әле? Бармы? Исәнмесез? Әле билетлар аласызмы? Билет алабыз концертларга. Бик көчле тавышлы кем ул җырлый сезнең анда? Менә Айрат Имашев бер көн репетиция көн алган иде. Шуның тавышы яңгырый. Әйдәгез залга үтегез. Мөмкинме соң? Мөмкин. Әйдәгез, рәхмәт итегез.
Әйдәгез. Биттә күрәсе килә. Якыннан күргән юк үзем. Әй тавышы шәп, үзе дә шибәр бит. Шул чәчәкләр сөйләп бирер сиңа, йөрәгемнең сөю ярсуы. Татар, рус һәм чит ил төбәкләре композиторларының ария романсларын башкаручы Ойрат Имашевны якыннан беренче күрүем. Үзенә генә хас бәрхет баритон тавышлы Казан консерваториясе аспиранты сәхнәдә үзен тыныч тота. Халыкара бәйгеләр лауреаты, Россия президенты бүләге иясе, чаллы тамашачыларына үз чыгышын тәкъдим итә. Ойратның музыкага мәхәббәте канында. Аның бабасы җырчы, танылган композитор Мәсгуд Имашев, Рәсәйнең атказанган мәдәният хезмәткәре. Бүгенге көндә чаллы егете Ойрат Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе солисты. Ойрат, син Чаллыбызда сәнгать училищесында тынлы уен кораллары бүлегендә укыгансың. Ә менә классик музыкага ничек кирип киттең? Бәләкәй чакта безнең өйдә шундый зур проигрыватель иде, пластинкалар өчен. Һәм бик күп пластинкалар иде. Шулар арасында инде Чайковскийның әсәрләре булды. Аннары Щедринның бизе музыкасына ясалган балет Кармен Сюита, аннары чит илдән килгән группаларның язмалары Абба, Beatles, менә шуларны тыңлап үстем. Бәләкәй чакта ушу белән шөгыльләнә идем. Әтием тренер булгач, акробатикага йөргән идем, футболга йөргән идем. Аннары инде 9нчы класста гитара белән шөгыльләнә башлангач, инде музыка дөньясына әкрен генә кирип киттем. Килдек инде монда сәнгать училищесына Рамил Бурхановичка. Шундый зур-зур инструментка мине алдылар. Туба дигән инструмент мин хәзерге вакытта да инде бу инструментны бик яратам. Тамашачыларның бәясе менә концертка киләләр, мактыйлар. Шуның өчен рәхмәт бик зур инде аларга. Әлбәттә, яшь җырчы өчен бу бик мөһим, бик әһәмиятле әйбер. Әле менә минем ишеткәнем бар, синең Мөслим Магомаев белән дә ниндидер шундый хат алышулар булган дип. Тормышта берничектә бер кайчан да очрашмадык. Ләкин интернет аркылы мин аңа хат җибәргән идем. Бу хат белән язмаларны җибәргән идем. Тыңладылар. Аннары миңа җавап бирделәр, мактадылар. Эмоция ягыннан, профессиональ ягыннан, интонация ягыннан бөтенесе әйбәт, бөтенесе урынында. Әлбәттә, хәзер инде тырыш күбрәк җырларга. Бүгенге көндә нинди эшләр белән янып йөрисең? Планнарың нинди? Минем беренче зур концертны, беренче зур программаны алып киләм Чаллыга. Алла берсе 19 январьда кичке сәгать 6-да башлана, менә бу матур залда, бу матур сәхнәдә безнең бу зур проект беренче тапкыр яңгырачак, Алла берсе. Ойрат, Казанда узачак универсиадага синең башкаруда гимн язылган һәм клипта төшерелгән, әйеме? Бу сине куркытмадымы? Бик шат булдык.
Чөнки менә резонансы бик, бу проектның резонансы бик шундый зур. Казань встречает студентов разных стран, для всех открыты кофты и стадионы. И напряженно не смотрит на экран, болельщиков сегодня миллионы. Для олимпийских новых эстафет все ждут в борьбе великих достижений. Менә әтием дә килде. Салам алейкум. Менә минем әтием. Хәзер ул да алда берсе менә бу проектта катнашачак дип уйлыйм. Ул безнең бу проектта баш администратор. Ул да минем остазым. Миндә илһам ул үстерде. Һәм әлбәттә ул да җырлый. Безнең нәсел чылбырыбыз дәвам итә. Без бик шуңа шатбыз. Моң ул кешенең күңелендә утыра. Менә классика дигәндә хәзерге яшьләр классиканы ишетәләр алар. Сотовыйларда анда Моцарт көйләре уйный, анда Грек көйләре уйный сотовыйда, позывныйда. Ләкин яшьләр белмиләр, ничек ул классиканы тыңларга, ничек ул турда уйланырга, ничек аның белән яшәргә, тормыш белән алып барырга ул көйләрне, ул музыкаларны. Шуңа күрә аларны мәҗбүри алып килергә кирәк мондый концертларга, классик концертларга. Тирән фикерле музыка ул бит классика гына түгел, эстрадада андый җырлар күп. Ләкин хәзерге вакытта нишләптер андый җырлар онытыла баралар, ничектер алар. Бу җырлар, тирән фикерле җырлар, алар бит бизнеска якын түгел. Шуңа күрә эстрадада андый җырлар бар, аларны җырларга да кирәк. Ләкин һәр җырда, һәр чыгышта ниндидер фикер, ниндидер идея булырга тиеш. Урманнарда йөрдем, иркене сулап, бигрәк хуш исле нарат алысы. Йөрәк яраларын төзәтәдер, күзе караш каяларыңның җылысы. Менә бу шундый җырларны тыңлап, илһамланып, менә үстем, үзегез күрәсез инде. Ничек инде андый мотор, ничек инде җырламаска. О, кызлар, йолдызлар, исәнмесез? Дәрния ханым, исәнмесез? Узы торыгыз. Нинди җилләр ташлады сезне? Рәхмәт. Картиналар галереясына килгән идем, анда бик үзенчәлекле күргәзмә ачылган икән. Улым роллыга заказ биргән иде. Шуны да бер юлы кирип алмакчы булдым. Кайларда сез хәзер нинди эшләр белән йөрисез? Мин инде әле дә шул журналистика өлкәсендә эшләвемне дәвам итәм. Хәзер инде мин бүгенге көндә Яңа гасыр телерадио компаниясының Ярчаллыдагы үз хәбәрчесе, күпчелек радио буенча. Заманалар да үзгәреп тора. Безгә карата таләпләр дә үзгәрә. Менә хәзер мәсәлән соңгы вакытта безгә шундыйрак таләпләр куялар. Яңалыклар кискенрәк булсын, проблемалырак булсын. Шул ук вакытта шәһәрнең гел проблемасын гына күрсәтәсе килми бит инде. Аның яхшы эшләре, матур эшләре бар. Менә минем өчен мәсәлән бүген көндә шунысы авыррак. Булай инде өйрәнгән эш, эшләп торабыз инде. Сезнең шигырьләр язганыгызны белә идек, укыганыбыз да бар. Әле дә булса язасызмы? Бераз языштырам. Дөресен генә әйтеп әйткәндә, мин үземнең журналистикага кирип китүемә шушы шигырьләремә бурычлы. Чөнки шушы шигырьләр әзме-күпме каләм тибрәтә башлагач, мин Чаллыга килгән идем монда. Лейсән әдәби берләшмәсе бар икәнен ишетеп шушында килдем. Һәм шунда йөри башладым. Ике улым, ике күзем нуры, күкрәк сөтемнең ул ике тамчысы, ике шатлыгым ул язмышымның, ике балы, ике ачысы. Ике моңым, ике җырым минем, ике улым, ике канатым. Гомер елгамның ул ике яры, пар кылыным минем, пар атым. Ике улым, тормыш күгемдәге, ике йолдыз, иң яктысы, күңелемнең ике нечкә кылы, кояшымның ике яртысы. Гаиләм дигәннән инде мин үземнең тормыш иптәшем белән ике ул тәрбияләп үстердек инде. Алар икесе дә минем техник
һөнәрләрне сөйләделәр. Дөрестән дә зурысын инде әзгенә журналистикага алып кермәкче булган идем. Әмма ләкин балалар бит инде алар безнең сүзне тыңламыйлар. Ул инде шулай ук техник, нефтче булып китте. Кече улым шулай ук газ, нефть профиле буенча Казанда технология университетында укыды. Хәзерге вакытта ул Ноябрьский шәһәрендә геофизик булып эшли. Әлегә өйләнмәгәннәр, әлегә икесе дә ялгызлар. Күп кеше белән аралашасыз, эшлекле ханымнар белән күрешәсез. Шулай да Әгния ханым, менә Чаллыда менә ул хатын-кыз дип сез кемнәрне атар идегез? Тәгаен генә әйтү дә кыен, бик күп алар бездә. Минем бик хөрмәт иткән хатын-кызым ул Инҗи Зия кызы Закирова. Ул табибә, күп еллар инде ул 5-нче шәһәр дәваханәсендә неврология бүлеген җитәкләде. Хәзер шунда ук шул бүлектә инде невропатолог булып эшли. Мин аны бик хөрмәт итәм. Икенче бер ханым, ул минем бик якын дустым. Диясем килә инде ул менә Нур яшьләр үзәгендә эшли, Замира Галиевна Ларичева. Ул безнең татар балаларына, татар яшьләренә үзебезнең менә шушы халкыбызның традицияләрен өйрәтергә, туган телебезне өйрәтергә, мәдәниятебезне өйрәтергә менә җан атып йөргән кешеләрнең берсе. Тагын бер ханым турында әйтәсем килә, ул инде минем каләмдәшем Илисә Ганиева. Мин аңа бик сокланам ул ханымга. Ул бик күп укый ул, күп белә ул. Аннарысын ул үзе дә менә балалар кебек менә дөньяга сокланып яши торган кеше. Илләр гизә, матурлыкны менә күрәсе килә аның. Алар инде минем теге тормышымны, үземнең тормышымда бизәүче кешеләр. Кеше беренчедән белемгә омтылырга тиеш дип исәплим. Укыган кешенең аның ниндидер дә булса максаты була. Татар хатын-кызларына барыбер да ниндидер менә тыйнаклы хас. Ул бөтен яктан да өлгер булырга тиеш.